Минзәлә гимназиясы, Шакиров Рәуф, 16 яш. Рыкаил Зайдуллин, Җәлил Кояшы. Атладылар Ишафатка таба. Бу гомернең соңгы әкбәре. Сукты сәгать. Һәммәсенең бүген легендаға күчкән мәлләре. Палаш каршы ала. Элеккечә тишек капчык кигән башына. Юк, башкарып булмый кара эшне. Бер качанда кояш астында. Караңгыга төрмә төбенәрәк ымлый һаман. Көннең яктысы бәбәкләрен кисә. Туткарланса, исен җуяр әдәм актыгы. Кеше башы әкияттәге кебек үзгән сайын кабат үссәләр. Фәлсәфәсе әзер, кирип түнгәч фәлән кадәр марка кесәгә. Кояш кына менә ярсыта тик зиндан диварына сыйынып, болта белән үзеп алыр иде аны. Тик кояшның юкшыл муены. Җәлил башын яшергән күк кичә. Яшер иде төннәр төбенә. Хыялы буш, ләкин палачларның кулы җитми шагыйрь күгенә.